Аллаһ күктәрдең һәм ердең нурылыр. Аллаһ ихтияр иткән кешеһен шул нурга ирештерә, дип әйтелә Нур сүрәһендә. Яктылыкка әйдәүсе пәйгамбәрләр заманы үткәс, был бурысты кемгә йөкмәтә Раббыбыз? Аллаһ уларның варислары әүлияләргә. Аллаһ yer йөзенә 124 мең пәйгамбәр ебәргән. Һәм әүлияләрнең ханы ла һәр вакыт ахыр заманга тиклем шул сама буласак, ди дин әһелләре. Хикмәте күп был дөньяның. Ябай акыл менән аңлап бетмәслек уның серләре. Безнең халкыбызның рухи остазлары булып тора әүлияләр. Улар авылларда бит инде менә элек халыкты укыткандар да, давалагандар да, улар шул вакытта халыктың табиптары ла булып торгандар. Әгәр дә малдар авырха, малдарды өшкергәндәр, кешеләр авырха, кешеләрне өшкергәндәр, бөтә яктан да халыкка ярдәмче һәм терәк булып торгандар. Һәм әле уларның әз булуы, югала баруы бит инде халыктың тәртибенә йогынты яһай. Элек әүлияләрбез күп булгас, халкыбызның да әдәп әхлак ягыннан, мәдәни яктан нык югары кимәлдә булгандар. Һәм әлбәттә, хәзер дә әүлияләр бар, әмма улар яшерен. Чөнки yer йөзендә теге гармония булган өчен, яманлык менән яхшылык булган өчен Аллаһ Тәгалә һәр вакыт әүлияләрне бар кыла инде. Әйтләр бит инде 40 кеше арасында мотлак бер әүлия була дип. Әмма ул әүлияләр яшерен, без уларны белмәйбез кем икәнен. Ул кеше үзе лә белмәй үзенең әүлия икәнен. Һәр бер әүлиянең үз тәгаенләнеше. Ул юлында сораган кешеләрдә үзенең гүзәл холкы, йомшаклыгы менән яхшылыкка, гыйлемгә сакыра. Үз заманының абруйлы һәм алдынгы шәхесе Габдулла Сәйди 19-нчы Буа татагында Муллакай авылында мәдрәсә төзи. Унда елына 400-гә якын бала белем алган. Уку йорты әле лә нык, яхшы һакланган. Үткәндең шанлы тарихын һөйләгән һымак. Мөхәммәд Габдулла Сәйди картатайымның үзенең монда нигезе, өй нигезе, монда Муллакайның ошында урта тышта 15 оның ошында үзенең теге имени булган ди. Ошында ултырган оның теге мәдрәсәнең йорттары ултырган, ятакханаһы булган, теге нәйһе ашханаһы булган бит инде. Бер хүз өндәшмәһәлә, әүлиянең һын һыпатына, үзен тотышына, якты йөзенә бер каравың җитә. Йөрәгеңдә Аллаһка һыю кабынып, көндән көн артканы һиделә. Телең, булмышың да зикергә күсә, һәм йөрәгеңдең һәр бер күдәнәге Аллаһ дип тибә, фулкылдай, тыныслык бирә диләр. Баймак халкы ишандың Мөхәммәд Әнвәр улында, Зәйтүнә янсәрендә әүлия дип һанай. Сөнки совет заманда ла улар бер нәмәгә карамай, Коръән һәм сөннәтебез кушканса гомер итә. Күрше тирәһен, Баймак халкын гүзәл әхлагы, күркәм сабырлыгы менән арбай, уйландыра, дингә һөю уята. Мөхәммәд Әнвәр Сәйди картатайым һөйли торгайны. Минең Мөхәммәд Габдулла атайым шул хәтлем галим булды тине. Уның гыйлемлеге нык көчле булды. Ул бит 35 яшенә хәттем укыгандан һуң гына белә кайта бит инде. Яшь сактан укыган, бала сактан 6 яшьтән укыган бит инде. Шуннан һуң ул Бохарала гыйлем алган, Египеткә барып, Мисырга шул барып, Каһирәгә барып, шул гыйлемдәр алган бит инде. Шуннан һуң ул 14 тел белгән. Минең картатайым һөйли торгайны. Мөхәммәд Әнвәр Сәйди картатайым әйтә торгайны. Атайым 14 тел белде ди. Ул үзе 7 тел беләм ди торгайны. Мөхәммәд Әнвәр Сәйди картатайым 7 тел беләм ди торгайны. Менә Ошо йорт Мөхәммәд Габдулла Сәйди картатайым ошо йортты үзе алган. Бұл йортка, бұл ошо нигезгә хәзер 200 ел инде. 200 менә ошо өйдә минең Мөхәммәд Әнвәр Сәйди картатайым 106 яшенә хәттем яшәне. Зиярат кылырга юлга сыккан кеше өчен 70 мең фәрештә тәсбих әйтеп торыр, диләр. Бында тик Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы дип ихлас ниятләп, әрвахтарга сәлам биреп, уларга Фатиха сүрәһе менән 3 тапкыр ихласлы укып багышлау итә. Зәйнулла Ишан менән улар бергә катнашып яшәгәннәр. Һәм дә Мөхәммәд Габдулла Сәйди картатайым мәрхүм булгас, Зәйнулла Ишан
ошо көлбә ташын үзенең кулы менән ошо языуларны язып, ошо ташты язып әзерләй. Ул язып әзерләгәндән һуң минең картатаем Мәхәммәт Әнвәр Сәйди картатаем һөйләү буенча Мәхәммәт Габдулла Сәйди картатаемдың укучысы Хибатулла Юмаджид Торойскийдан барып алып кайтып ошонда ошо ташты көлбә ташын куялар.